Hayırlı irde, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırığımızı başlap ekranlar aldına, Nikolayevka rayonu Zırşirikli avılında gümür sürüşü, hürmetli milletteşimiz Mavlutova Fatila Sabir kızın çağırıp alam. Bugün 4 may günü ol özünün matur 78 yaşlık doğan günün karşılığı. Анталмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны килене Алисә, оныгы Юнус, кодагысы Рәшидә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле әнием, яраткан әбием 1946 елның матур май айында гаиләдә 4нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы булып үсеп, 1966 елны гомер юлында батыр егет Мавлютов Үмәр Кашаф улын очратып, гаилә кырып җибәрәләр. Ишле, 5 балалы гаиләдә кайнанасының да кайнанасы яши була. Узакламый аның тормыш иптәшен армия сафларына алалар. Кайнанам бер ялгызы, әле генә килен булып төшкән гаиләдә кала. Шул вакыт эчендә 1968 елны улы Рәшидне туа. Әтисе кайтканда балага инде 1 яшь тулган була. Гаиләне тагы да бәхетле итеп озакламый икенче уллары Наилләре туа. Кызганычка каршы, кайнатамның гомере озын булмый. 1977 елны ул да вафат була. Кайнанам бер ялгызы 2 баласын кулында тотып кала. Тамбов өлкәсендә шит якларда җиң сызганып, балаларын аякка бастырыр өчен армый-талмый, пешекче булып та, завод конторада да эшли. Язмыш әмере белән туган авылга кайтып, товаровед буларак эшкә урнашып яши башлый. Аннары авыл кибетендә дә хезмәт куя. Без дә инде менә әни белән кыз, әни шикелле 30 ел бергә яшәп киләбез. Кызганычка каршы, 2022 елны кайнанам бала югалту кайгысында татыды. Әлеге авыр кайгыны бик авыр кичерде ул. Улы сөенечләре булып без, бала оныклары турабыз. Аның авыр мизгелләрендә юатучылар да, яшәр өчен көч өстәүчесе дә без. Улы Рәшид белән без аңа 27 ел элек туган көн бүләге булып оныгы Юнусны тудык. Беренче алып кайткан көннән угалып, әнкәй Юнус оныгын бик яратып үстерде. Үзенең туган көн бүләге дип еш кына аты иде. Шуңа да май айын без һәр вакыт бик яратып каршы алабыз. Кадерле әнием, яраткан әбием, хөрмәтле кодагыем, син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, оныкларыңа кадерле дәвани. Тормышыбызга ямь истәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер елларында бәхет теләп гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Кадерле оныгым, сөекле балам Юнус, сине дә матур туган көнең белән котлыйбыз. Алда барыбызны да куандырып, олы үрләр яулап яшәсә идең. Газиз балам диеп кулга алдым, ак биләүгә биләп үстердем. Тал бишеккә салып тибрәткәндә хыял диңгезләрен мин гиздем. Син шәшәкле, назлы язым, бакчамдагы багалмам, бар назымны сиңа бирдем, син бит алтын баганам. Бүген синең туган көнең улым, гөлләргә күмелгәнсең, үзең дә шәшәкләр кебек килешле киенгәнсең. Телим сиңа күркәм дуслар, гаилә бәхете, шатлык сирпеп тусын таңнарың. Ышанычың сүнми балкып яшә, мәхәббәтнең телим кайнарын. Җылы күңел, күркәм караш белән һәр чак миңа сөеп багасың. Сөендерә мине игелекле җаның, кем яратмас шундый баласын. Алга барып үрләр яулаганда, фәрештәләр сакта торсыннар. Баласына изге булганнарга ак җилкәннәр юлдаш булсыннар. Хөрмәтле Фатила Сабировна һәм Юнус Рашидович, матур туган көннәрегез кутлы булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күк йөзендә йолдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язганы
артып тұрсын керегі. Yıllar ağlar, alğa şaba, hayırlısı yollasın. Sen biti жерге yaşar үшін, бақыт үшін туғансың. Туған күнің, yazmış yazғаны бөлегің. Күтсін шаттық қуанышылар, артып тұрсын керегің. Туған күнің, yazmış yazғаны бөлегің. Күтсін шаттық қуанышылар, артып тұрсын керегің. Жәл түгел ул, келешегі ак болсын. Рәхмәт өтәріш тәсі сені әр вақыт сақлап тұрсын. Туған күнің, yazmış yazғаны бөлегің. Күтсін шатлық қуанышылар, артып тұрсын керегі.